Білугізсе, бұл конкурстың финалисттарын білдәләу үшін ең тәуде конкурстың положениеһында түрлі критерийлер қолланабыз. Әмма ләкин біздің фикеребезсә, бұл критерийларды бер генә түгел, оештыручылар гына түгел, ошо конкурста катнашучылар үзләренең фикерен әйтеп, үзләренең тәкъдимнәрен әйтеп, яңа талаптар куеп, бұл конкурсты тагыла ныграк йөнләндерергә дигән максат куйганбыз. Һәм әлбәттә, күмәкләгән яу кайтарган дигән хак, күмәкләп уйлап, бергәләп анализировать иткәс, безнеңсә бұл яңа тәкъдимнәр инеп, яңа талаптар куеп, конкурсты тагыла йөнләндерер дип ышанабыз. Айгауыл 2022 тағылақ камилларақ өтінесің, дейбі? Әлбетте, һәр ел хайын камиллаштырылға тейіш. Положение гына түгел, гомумән конкурстың үзенең фәһемлелегелә, үзенең алып барыла торган вакытыла, сараларыла ел хайын үзгәреп тора һәм камиллаштырыла. Шуңа күрә ел хайын ниндәйдер яңа үзгәрештәр индереп торабыз. Ул үзгәрештәр тап ошындалар. Шулай дип уйлайбыз, менә хәзер үзгәрештәрне әйтүемсә, оештыручылар гына түгел, шул конкурста катнашучылар үзләренең фикерен әйтергә мөмкинчелек таптылар. Сәләшәфән, тагы бер сорау. Быел Айгауыл конкурсында катнашучыларга ниндәй бүләктәр әзерләнгән? Белемсә, аксалатта гына түгел. Быел безнең конкурстың күләме, конкурстың призларының аксалата түгел, авылды төзекләндерү өчен матди яктан программага инү каралган. Бүтә менә катнашучылар арасында 12 финалист, шуларга 40 миллион акча бүленәсәк, һәм шул һәрбер авылда яшәүчеләр, авылдагы активистлар үзләре бұл акчаны кайда тотынырга, яки юлды халыргамы, яки һуды рәтләргәме, анын үзләре караячак. Ягъни, менә безнең җәмгыятьнең оештыру җәмгыятьне гомумән халыктың мәнфәгатен бергәләп хәл итү дигән максатта куелган бұл конкурстан. Еңү генә түгел, менә оешу дигән бердәм булып, авылда килеп сыккан төрле проблемаларны күмәкләп хәл итәргә һәм юлдарын тәгаенләргә дигән максатта куйганбыз. Менә республиканың дәүләт органдары, министрлык, ведомстволар был бүләктәрне бирүгә ниндидер ярдәм күрсәтәме әйтәйек? Әлбәттә, бүген бұл финалистларга программаларга индерүдән башка 30 активист төрле министерстволардан бүләкләнәсәк, нык тырышып эшләгән конкурс вакытта җәмгыять оешмаларынан кешеләргә. Шуннан һуң гомумән республика финалына сыккан 30 районгала спецприздар буласак, чөнки бөтәһләр тырышты, бөтәһләр катнашты әүдем рәвештә һәм һәрбер кешенең эшенә лаеклы баһа бирергә тиешбез әлбәттә. Менә бу 40 миллион күмәсендә, анда әйтик, шул килтереп авыл урамына асфальт түшәүдә керәләр бит. Әйе. Ниндәйдер оешма тарафыннан башкарыла бит. Бұл оешма тарафынан түгел, бұл муниципаль район үзе хәл итәсәк, халык менән бергәләп, нисек бұл акчаны кулланырга һәм ниндәй максат куярга икәнен.